Курск суасты асты кимәсе ул вакытта Баренц диңгезендә була. Кимәдә 2 атом реакторы, торпеда, бомба һәм 24 ракета, 118 диңгезче. 2000 елның 12 августында кимәгә якын бер урында шортла булу хабар ителә. Рәсми мәгълүматкә күрә, халакат кимә башында торпеда шортлаудан була. Икенче торпеда да ота. Нәтиҗәдә кимәнең зур өлеше җимерелә. Ике шортлаудан исән калган 23 диңгезче кимәнең 9-нчы бүлегендә бикләнә. Кимә 100 метр тирәнлеккә төшеп бата. Коза урнана Төньяк диңгез флотының кутқару кешеләре килеп җитә, әмма алар берни эшли 20 август хәлекәттән соң 8 көн узгач кына бу урынга Норвегияның кутқару килергә рөхсәт бирелә. 21 август иртәсендә Норвегия кутқарушылары 9-нчы бүлекне ашып, ул вакытка инде үлгән диңгезчеләрнең мәйитләрен күрә. Беренче мәйитләрне октябрьдә, калганнарын кимәне су астыннан күтәргәч кенә чыгаралар. Су төбенә баткан атом кимәсен күтәрү тарихта беренче тапкыр башкарыла. Аны Giant Foy исемле баржа махсус дамкыратлар белән 2001 елның җәендә 3 ай күтәрә. Котқару эшләре октябрьдә тәмамлана.